Milli muhtariyattan kitadigan sözler de geliyor. Şunday sözler jurnalistler arasında da soragan ayttılar Ildar Efendi'nin özünden soragızalı. Muhtariyat işçenligin şu kileş alıp bıraşak mekan yana dumağa saylangaç deyip. Yok. Бұл бит енді біз бит конференция тарафынан сайланып қоябыз. Мен шегенде мен кетіп бардым балай болмай. Әгәр дә инде ниндидер теге башка юнәлештәге эшләү белән теге республика башка юнәлештә җибәрергә эшләрне юнәлешләр булса, бәлки шул очракта гына бергәләп җыелып киңәшеп ничә китеп алга таба эшләп барабыз дигән урын. Ләкин минем исәп эшләргә, анда чөнки эшлесе эшләр күп, без мөхтәриятны җәелдерергә дә җыенабыз, әйтәм, тагын берничә регион керергә тора. Мин саныйм, я считаю, что вот формат организационной организации деятельности как в виде национальных культурных автономий, он намного сегодня привлекательный, потому что у него есть законодательные инструменты возможности реализации своих возможностей. То есть это законные организации, закон. У него есть возможность и претендовать на какие-то и государственную поддержку, и на грантовую поддержку. У других организаций таких возможностей нет. Всем работы хватит. Если еще больше будет татарских организаций, я только за. Единственное, чтобы это мы вот не устраивали, когда в регионах кто главней, кто что, особенно когда перед государственными органами нужно какую-то единую позицию. Вот тут мы должны сразу все, независимо какие организации, вместе объединяться. Milli meselelerden kubrak şığırların urunlara bular deyip uylamışsın Allah'ta. Мәгариф системасыннан да кирәклерәк милли мәсьәләләр өчен башка комитет юк. Ул милли мәсьәләләр комитетында анда күбрәк сөйләшеп кенә утыралар теге. Дөнья турында, сәясәт турында, анда конкрет безнең иң зур проблемабыз телне саклап калу мөмкин. Тел безнең җырыбыз, без җырларыбызда, бирбездә, башкасында булыр. Менә мин бер мисал китерәм. Без берничә ел элек барган идек Шотландиягә, шундагы ничә икән анда теге милли мәсьәләләр дип бардылар инде. Бу Мәскәү министрлыгы барды. Шотландия, Уэльс диләрен карадык ничә икән. Шотландиялар менә юбкалары да бар, җырлап та җырлыйлар. Ләкин шотланд теле, ул булган, һәм ул инглиз теленнән аерыла. Ул юк. Җыламыйлар гына булар. Менә бибез дә ди, җырлыйбыз да ди. Әтел юк. Мәскәү белән килешүне сез хәл итәсезме сонда Allah'та? Мәскәү белән килешүне яңарту. 17 елга кадәр әле килешүбез бар. 17 ел тусын, көн булсын, аннан соң күрербез. 17 елның көзенә кадәр безнең килешү төзелгән, шуңа кадәр була.